Ә без инде күчәбез э, киләсе бәйгегә, разминка бәйгесенә. Тиз генә кагыйдәләрен э, әйтеп үтәм. Барыбыз да беләбез инде, әлбәттә. Сездән кызыклы сораулар, командалардан кызыклы җаваплар. Берәр җавап буламы ул, икешәр җавап. Әйдәгез, икедән дә артык э, ясамыйбыз, җавапларны кызык булсын, ярыймы? Менә шундый установка. Безнең кем башлый? Э, сезнең сорауларыгыз бармы? Рамиль Закировтан башлыйбызмы? Давайте дим. Әйдә, Рамиль! Рамиль Закиров! Хәерле кич, исәннәрмесез барыгызга да. Зал ничек кәефләр сезнең? Сиңа ошадымы Рамиль, ә синең концертыңда шулай ук кешеләр утырамы? Шул, юк, миңа ошамады кәефләре. Зал кәефләрегез ничек? Давай, давай. О! О! Менә, э, ярар, минем сорау мондыйрак, минем иртәгә бит инде сольный концерт була бит. Шуңа әзрәк реклама да ясыйм дип инде. Э, менә э, Элвин Грейның концертына билетлар ике көндә сатылып бетә. Минем концертыма буш билетлар, буш урыннар һаман бар әле. Менә минем концертыма билетлар шулай ук тиз сатылсын өчен миңа нишләргә кирәк? Бик кызыклы сорау. Син әзерме критикага? Хәзер, хәзер. Синең иртәгә концерт. Шәп. Әйдә, тагын бер тапкыр сорау. Безнең Эксклюзив. Обана чуть әйтмәдем, давай. Эксклюзив. Менә Элвин Грейның концертына билетлар ике көндә сатылып бетә. Минем һаман буш урыннар бар әле. Минем дә менә шулай тиз сатылсын өчен миңа нишләргә кирәк? Ну, белмим, без Лилия белән иртәгә сөйләштек, ике билет сездән бар, всё. Без проблем. Вот уже ике билет э, почти сатылды. Тагын 598 билет калды. Так. Замба. Элвин Грейның концертына билетлар ике көндә сатылып бетә. Минекендә һаман буш урыннар бар әле. Менә он минеке дә шулай тиз сатылсын өчен миңа нишләргә кирәк? Бәлки, быстро билет алыгыз! Бәлки. Бәлки шулайдыр. Шулай да карарга кирәк, нигә юк. Так, дәвам итәбез. Э, Обана. Әйдә, Рамиль. Элвин Грейның концертына билетлар ике көндә сатылып бетә. Минекендә һаман буш урыннар бар әле. Минеке дә шулай тиз сатылсын өчен миңа нишләргә кирәк? Безгә тоже ике. Ә, бер, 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 бер. Менә тагын ике Ярар. болельщик бар. Ярар. Уже Дәвам дүрт билет. итәбез. Киләсе команда карантин. Карантин Ә, бу? А. А, ты бор, гафу итегез. Гафу итегез. Текә бурычлар. Ә, менә Элвин Грейның концертына билетлар ике көндә сатылып бетә. Минекендә һаман буш урыннар бар әле. Минеке дә шулай тиз сатылсын өчен миңа нишләргә кирәк? Сез 15 яшьлек малай булырга тиешсез, бәлки сезгә соң инде. Бәлки. Рәхмәт. Э, һәм инде менә э, хәзер инде карантин. Элвин Грейның концертына билетлар 3-2 көндә сатылып бетә. Э, минекендә һаман буш урыннар бар әле. Э, минеке дә шулай тиз сатылсын өчен миңа нишләргә кирәк? Сез безнең залны күрдегезме, юкмы? Әйе. Все, булды. Кызлар бит ул. Күрдегезме? Син әйе дидең дә ул качты сразу. Дәвам итәбез, Замбо. Элвин Грейның концертына билетлар ике көндә сатылып бетә. Минекендә һаман буш урыннар бар әле. Менә минеке дә шулай тиз сатылсын өчен миңа нишләргә кирәк? Урыннарны әзәйт. А это мысль, ә бит. Тоже, да. Урындыкларны. Булгандыр инде, ә бит. Юк, тавыклар утыртырга була анда. Хоть күкәй салырлар утырып. Ну да. Командаларны чакырырга була, шулай бит. Командаларны чакырырга була, да. Ярар, булгандыр. Җаваплар бар. Булгандыр, булгандыр. Рәхмәт. Рәхмәт, Рамил. А, юк, тагын бер җавап әйдә. Чыкты бит инде. Давай, тагын бер тапкыр. Элвин Грейның концертына билетлар ике көндә сатылып бетә, минекендә һаман буш урыннар бар әле. Минеке дә шулай тиз сатылсын өчен миңа нишләргә кирәк? Владимир Владимирович, монда билет кирәк түгел. Ә, аңладым, мәшәкә сорау, гафу итегез. Күрәсең, синең аркада әнә Обана президентка шалтыратты. Карантин. Э, Элвин Грейның э, концертына билетлар ике көндә сатылып бетә. Минекендә һаман буш урыннар бар әле. Минеке дә шулай тиз сатылсын өчен миңа нишләргә кирәк? Син вход янында Элвин Грей фотографиясен куй да, әйме? Залетят, я тебе говорю. Ладно. Минемчә, син җырыңны әз генә алмаштырырга киш. Билетлар бар иде. КВНга. Белмим. Мин әле уйлап чыгармадым. Ну, как вариант. Бик зур рәхмәт, командалар, бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Рамиль. Дәвам итәбез. Киләсе сорауны кем бирә? Гөлкәй Фәритовна, сезгә сүз. Әйдәгез. Хәерле кичләр, хөрмәтле командалар. Минем соравым шундый. Мин каникулларны ничек үткәрдем дигән темага Маратның иншасында бары бер генә җөмлә иде. Нинди җөмлә микән? Уйлап карыйбыз, язабыз. Инша. Кемнең? Мин каникулларны ничек үткәрдем? Ә кем, кемнең иншасында? Марат. Марат, ага. Ул танылган Марат ниндидер? Аңлашылды. Танылса Нидер да, танылган. Танылса да, танылмаса да, главное иншаның җөмләсе нинди микән? Бу Маратны обижать итмәгез. Инша авыр тема ул. Иншаны беркем дә язарга яратмый бит. Шуңа күрә балалар озак уйлыйлар. Но хәзер кызыклы була. Шуның эчендә бер генә җөмлә булган бит. Бер генә җөмлә дөрес. Әйдәгез, эксклюзив, әйме? Эксклюзив. Мин каникулларны ничек үткәрдем дигән темага Маратның иншасында бер генә җөмлә иде. Күңел радиосы, тыгылып катканчы тыңла. Рәхмәт. Нәрсә әйткәнче? Мин аңлап бетермим. Күңел радиосы. Ничек? А, тыңлап катканчы. Понятно. Ә? Рәхмәт. Дәвам итәбез. Обана. Мин каникулларны ничек үткәрдем дигән темага Моратның иншасында бер генә җөмлә иде. Монда нокталар юк, аңлыйсызмы? Алкышлар. Тебор, текә борычлар. Хәзер. Мин каникулларны ничек үткәрдем дигән иншага Маратның тем э, иншасында Маратның бер генә җөмлә иде. Карантинның әбисе белән үзенең гангстер белән Смит белән таныштым. Менә шундый инша. Мондыйлар да буладыр инде. Инша төрле була бит ул. Беттеме? Булды бугай бу. Гөлкәй Фәритовна. Әйдә, Рафаэль, әйдә, әйдә, әйдә. Кыска гына сорау, әйдә, әйдә, әйдә. Так, а тагын сораулар бармы сезнең, жюри әгъзалары? Ярый. Алайса мин төшәм э, залга. Э, залдан э, сорыйм. Менә монда нидер егет килде, әйдә, егет, менә монда бас, матур иттереп. Исемең ничек? Владик. Владик. Молодец, татар егете. Владик, э, нинди соравың бар егетләргә, кызларга? Э, без иптәшләр белән вайнер төшерә башладык. Атала ул Куку вайн. Теге русча К сыман түгел, э, С сыман име. Сорау шундый. Тиз арада күп итеп подписчиклар җыер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Куку вайн. Бәлки, а, ну ладно, әй. Бәлки исемен алыштырырга юкмы? Ну. Ничек ничек Куку вайн. С белән языла инде, К, С белән. Типа язылыгыз Куку вайн. Син монда сорау бирергә чыктыңмы или реклама ясаргамы? Аңладым, аңладым. Әби, әби, әйдәгез, карантин. Тиз арада күп итеп подписчиклар җыер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Синең Инстаграм аккаунтың ничек атала әле? Минем үземнекеме? Юк. Ә, Кукувайн. Кукайвайн бугай, улым. Ну, әби. Ну, әбиләргә ярый, әбиләргә ярый алар шундый. Ә, дәвам итәбез. Тебор, текәбрычлар. Э, күп итеп подписчиклар э, җыер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ольга Бузова белән дуэт ясагыз. Мало-мало половин, мало-мало половин. Ну, бәлки ул беркайчан да карамаган аның клипларын. Нормальный егет, молодец, дөрес. А, ул кулын кисә хәзер, әйе. Мало-мало половин. Чөнки э, менә киләсе җавап э, замба әйдә. Чики-пуки, замбы-замбы, нәрсә эшләргә кирәк? Илназ, сәлам. Сәлам. Кара нинди вайн. Ого, кайдан син аны аласың? Куку вайннан. Умора. Бәлки сиңа менә мондый реклама җитми җитмидер. Әйдәгез, әйдәгез, егетләр, булышабыз Владикка. Булды бугай бу или тагын сүз җаваплар бармы, дуслар? 1 2 3. Рәхмәт Владикка. Дәвам итәбез. Менә тагын киләсе сорау белән безгә чыга. Син дә безнең яныбызга чыгасыңмы? О, давай. Армиягә бара торган егет, давай. А, исемең? Альберт. Альберт, соравың? Э, Рамил Закировның э, җырының бер кисәген дәвам итегез. Эх, дәрт бар иде. Ә син Рамил Закировның тагын нинди җырларын беләсең? Искә төшми сразу. Эх, дәрт бар иде. Давай. Тагын э, обана, сорау башта. Эх, дәрт бар иде. Минем тавыш булган вакыт булган иде. Молодец. Эксклюзив. Эх, дәрт бар иде. Ун тулган иде. Рәхмәт. Э, текә бурычлар. Эх, дәрт бар иде. Мин әле җүләр идем, бер генә капрон белән урамда йөргән идем. Күп кенә кеше шулай йөридер. Кызлар, кем бер компронка белән мондый э, нидә, погодада йөри? Бармы андыйлар? Әнә бит утыралар. Алар артта утыра обычно, дөрес. Так, бар тагын карантинның җавабы әйдә. Эх, дәрт бар иде. Ә ярыймы, Рамил, җырлыйсы? Ярый, әлбәттә. Рамил, башла. Син башлыйсың, алар тәмамлый, әйдә. Бер, ике, өч. Эх, дәрт бар иде. Ой. Башласынмы? Ә, синнән курка башладылар балалар, күрәсеңме, качалар. Ә син концертка билетлар сатам дисең. Балаларны куркытма башта, әйдә, башла. Гафу ит, Альберт. Просто ул реальный шәбрәк җырлый. Эх, дәрт бар иде. Абый мине салкында калдырган иде. Все, рәхмәт, Альберт. Рәхмәт, Альберт, бик шәп соравың булды. Син шундый молодец, син хәтта Рамилне җырлаттың әле генә. А, син кем белән сөйләшәсең? Менә болай. Ә исемең ничек? Илдан. Ил, а? Илдан. Илдан. Илдан, нигә син э, пляж? Хәзер әйтәм. А, хәзер әйтәсең, әйдә, давай. Э, исегездәме, теге уенда мин командаларны сорадым. Нинди нәрсә миңа ишәтергә, чтобы мине мәктәптән куып чыгармадылар. Мине мәктәптән кудылар. Хәзер нишләргә кирәк, чтобы мине анда яңадан алдылар? Сине мәктәптән кудылар? Һәм син шундый сорау типа, нәрсә эшләргә, мәктәпкә кайтарсыннар өчен. О, малай, да. Ничәнче класста укыдың? Тугызда. Молодец, тугызда. ОГЭдан качтың, малай. Әйдә. Нәрсә миңа эшләргә, мине мәктәпкә алсыннар өчен? Улым, мәктәпкә алмаслар инде, армиягә сәлам. Монда бит КВНщиклар. Хәзер, хәзер алар уйлап чыгарырлар берәр җавап. Әнә ярышалар монда егетләр. Әйдә тагын бер тапкыр сорау. Нәрсә миңа эшләргә, мине мәктәпкә алсыннар өчен? КВНга барасың килмиме? Менә шундый. Не факт, что мәктәпкә алалар, но зато кызык була. Замба, әйдә. Нәрсә миңа эшләргә мине мәктәпкә алсыннар өчен? Братан, нигә сиңа мәктәп? Үзеңнең татарча версусың ач! Оу, пошумим? Бәлеш надо было добавить. И э, тагын бер җавап безнең карантин. Ой, э, гафу итегез, Тебор, Тебор. Нәрсә миңа эшләргә мине мәктәпкә алсыннар өчен? Илдан, синең чәчең белән нәрсә? Апа, ул барбер ясады вообще-то. Миңа барыбер. Уху! Менә шундый миниатюра ясадылар. Сиңа багышладылар, между прочим, Илдан. Илдан, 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 ие. Яр, Илдан, зур рәхмәт. Э, Все, рәхмәт, Илдан. Белмим, синең соравыңа җавап булдымы? Ие, ие. Дәвам итәбез. Сәлам, хәлләрең ничек? Нәрсә кулың белән? Все нормально? Исемең ничек? Илдар. Илдан түгел, Илдар. Илдар. Илдар, Илдар. А, Илдар, фанатларың монда синең. Илдар, син рэпер? Юк. Молодец. Значит, нормальный кеше. Соравың давай, соравың нинди? Менә миндә миллион акча бар, әйме? Но мин 100 сумны җырттым. Нишләргә? Миллион акча бар, но син 100 сумны җырттың. Нишләргә? Әйдә, әбиләр белә җавапны. Мин 100 сумны җырттым. Нишләргә? Син нәрсә, минем хәерне җырттың, что ли? Юк. Точномы? Смотри мне. Монда КВН алдыннан бит аш үтте. Кем булмады әнә. Рамил укыды. Обана, әйдә. Мин 100 сумны җырттым. Нишләргә? Әйдә тагын бер тапкыр, давай тагын бер тапкыр. Мин 100 сумны җырттым, нишләргә? Әйдә пополам, всё. Нормально. Текә борычлар. Мин 100 сумны җырттым, нишләргә? Син чё, 100 сумны җырттың? Син бит Азина Три топорада рекламасында түгел бит. Тагын җавап, бер, тагын бер җавап, эксклюзив. Мин 100 сумны җырттым. Нишләргә? Не выпендриваться. Менә Три топора. Все, булды бугай бу, дуслар. Зур рәхмәт, Илдар, утыр. Илдар, а, йо, бар җавап. Әйдә, әйдә, тыңлыйбыз инде Замбудан бер җавап. Әйдә, тагын бер тапкыр соравыңны. Мин 100 сумны җырттым. Нишләргә? Ә син селәгәй белән не пробовал? Пробовал. Эй, селәгәй, здорово. Вот иди к селәгәю. А, тагын бер э, сорау бар. Исемең? Илсаф. Илсаф, сәлам. Илсаф, мәктәптә укыйсың? Әйе. Ничәнче класс? Тугызынчы? Уникенче. Уникенче класс. Молодец. Әйдә, соравыңны бир. Егетләр, минем шундый сорау, ой, дуслар. Менә минем көндегем чишелсә, мин аны кире тегеп куя аламмы? Чуть көндәлегем димәде ул. Кендек, кендек. Кендегем чишелсә, мин аны кире бәйләп куя аламмы? Илсаф, уникенче класста укый. Шундый кызык сораулар синең. Кендек чишелсә, аны бәйләп була аламы? Итак, җавап бар. Әйдә, Илсаф, тагын бер тапкыр. Минем көндегем чишелсә, мин аны кире тегеп куя аламмы? Бер канал беләм, Куку Вайнс. Не хочешь? Вот. Все. Кеше белә уже. Кеше белә, хабал. Кукувайн. Коры, коры. Анда кызык, анда көлке, анда Рамиль Закиров бар. Кукувайн, язылыгыз. Анда Рамильнең э, концертына билетлар. Уйнаталар. Әйдәгез, тагын бер тапкыр э, сорау эксклюзив. Минем кендегем чишелсә, мин аны бәйләп куя аламмы? Бәйләп куйгач, менә бу малайдан егет. Ягали бала инде ул мине гел. Кызык та кызык, бер сүз аңлашылмый. Кем аны аңлады? Ага, Замба, бәйдә. Менә минем көндегем чишелсә, мин аны бәйләп куя аламмы? Вот сиңа повезло, син хәзер ашыйсың һәм симермисең. Так. Тагын бармы безнең сораулар, җаваплар? Җаваплар юк. Җаваплар юк. Юк, юк, гафу ит, Илсаф, зур рәхмәт сиңа. Тагын бер, а, бар бу әби чыга, кил монда. Әбине болай калдыра алмыйбыз, әйдә соравыңны. Менә минем көндегем чишелсә, мин аны бәйләп куя аламмы? Улым, син көтүгә барасың, әйме, и вместо ласу, короче. Менә шулай. Зур рәхмәт. Тагын бармы безнең сораулар? Жюри әгъзалары, безгә тагын сораулар кирәкме? Нәтиҗә ясарга мөмкинлек бармы? Сезнең бармы анда? Нәтиҗәләр уже. Или тагын сораулар карыйбызмы, тыңлыйбызмы? А? Тагын бер сорау кирәк. Кемнән сорау була? Бәлки Лилия? Лилия Гатина. Синнән сорау кирәк. Әйе, әлбәттә. Әйдәгез, алкышлар Лилия Гатина. Тагын бер кат хәерле кичләр барчаларыгызга да һәм минем менә шундый соравым бар. Ни өчен татарлар чәйне сөт белән эчәләр? Ни өчен татарлар чәйне сөт белән эчәләр? Син бик чиста татарча сөйләшәсең, аңламыйлар. Дөрес сөйләшәсең. Эксклюзив, әйдә, соравыңны. Ни өчен татарлар чәйне сөт белән эчәләр? Дуңгызлар белән эчмәсләр бит инде. Матурым, чё син мине позоришь, ә? Бүген килен булып кайтасың бугай инде. Замба. Ни өчен татарлар чәйне сөт белән эчәләр? Вообще-то без чәйне сөт белән, вообще-то без сөтне чәй белән эчәбез. Ни өчен татарлар гел бутала? Вообще-то, а, юк, ага. Була, була шулай. Э, бу бит разминка, разминка ул репетиция түгел. Ул Әйдәгез, э, обана. Ни өчен татарлар чәйне сөт белән эчәләр? Мин синең чәй, син минем сөт. Так ты минеке ул. Вот, Лилия, килдең үз башыңа. Уже егетләр бүлешә. Уеннан соң разборка була бугай. Так, тагын җаваплар бармы безнең? Тагын бар җавап, э, Замба. Ни өчен татарлар чәйне сөт белән эчәләр? Ох, задурманил ты меня со своей красотой, запинаться начал. Шулаймы? И еще татарский забыл. Татарский. Матурың кайтып китә алса, миннән точно болар нитәчәкләр, алып китәчәкләр сине. Киттем. Киттем. Нишлим? Все, булды бугай бу дуслар. Китте ул. Әби әйдә, әйдә, әйдә. Әбиләрне ничек? Әбием, ни өчен татарлар чәйне сөт белән эчәләр? Кызым, миңа синең егетең ошамый. Мин аны кичә ике кыз белән күрдем. А цветы из подземки. Не мои. Аңладым, әби, рәхмәт. Шундый ул әбиләр алып барысын да күрә. Ярый, рәхмәт, дуслар, рәхмәт, Лилия, рәхмәт, командалар. Моның белән безнең разминка тәмам.